Hayırlı kеш, hürmetli televizor qarawçılar. Efirde Saba televideniyesi һәм Мәктәп ТВ тапшыруы. Bugün biz sizni Ullu Kiveşi Orta Umum Bilim Biri Mektebiне сәяхәткә чакырабыз. Үз гомеренең иң мөһим елларын кеше мәктәптә уздыра. Нәкъ менә мәктәптә чын дуслар табыла, киләчәк һөнәреңә юнәлеш бирелә. Иң беренче тормыш каршылыкларын җиңәргә дә, җиңү шатлыгын татырга да биредә өйрәнәсең. Бүгенге көндә безнең мәктәп нинди тормыш белән яши, укучылар ни белән шөгыльләнә? Тапшыруыбызда сезгә шул турыда сөйләрбез. Улы Кибәши Урта гомум белем бирү мәктәбе төбәк 8 еллык мәктәбе булып 1930 елда эшли башлаган. Мәктәпкә 7 авылдан килеп белем алганнар. 1992 елда Улы Кибәши авылында яңа мәктәп салынган. Мәктәбебездә 101 укучы белем ала. Биредә укыту һәм тәрбия өчен барлык шартлар тудырылган. Кабинетлар заманча җиһазландырылган. Горурланып сөйләрдәй тарихыбыз, күркәм традицияләрбез бар. Коллективта 22 укытучы белем бирә. Укытучылар үз белемнәрен күтәрү, һөнәри осталыкларын үстерү өстендә даими эшлиләр. Заман белән бергә атлаган мөгаллимнәр алдынгы технологияларны актив кулланалар. Дәресләрне мавыктыргыч итү юлларын эзлиләр. Бездә укытучыларны фән олимпиадаларны әзерләүгә зур игътибар бирелә. 2016, 17, 18 елларда 1-нче, 2019, 20 елларда 2-нче урын алуга ирешүбез. Укучыларның да, укытучыларның да тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Гади ул мәктәбе шартларында да тормышта үз кыйбласын таба, күз сукмаган сала алардай шәхесләр тәрбияләргә бик тә мөмкин. Тик моның өчен укытучылар тынгысыз, эзләнүчән, ә укучылар тырыш һәм максатчан булырга тиеш. Мәктәбебездә нәкъ шундый егет һәм кызлар тәрбияләнә дә. Әлмир, син ничек уйлыйсың? Укучылар барлык предметларында бер үк дәрәҗәдә үз итәме икән? Әллә яраткан предметлары буламы? Билгеле, һәркемнең кызыксынып өйрәнгән предметы була. Килешә мин син белән. Яраткан предметы гына түгел, яраткан укытучысы да була әле балаларның. Ул фәнне тырышыбрак үзләштерәсең, дәресләргә дә һәрвакыт әзерлекле буласың. Миңа мәсәлән, тел фәннәре ошый. Ә мин табигый математик цикл фәннәрен үз итәм һәм сәяхәтебезне дә шул юнәлештә дәвам итәргә чакырам. Киләчәк буынга экологик белем бирүдә табигать фәннәре, биология, химия мөһим роль уйный. Укучылар төрле фәнни гамәли конференцияләрдә чыгышлар ясыйлар. Темалары барысы да үзебезнең туган ягыбызга башланган. Терентьев исемендәге Идел буе экологик конференциясе, Каюм Насыр исемендәге регион-ара фәнни тикшеренү укулары, ЮНАТ һәм башка конференцияләрдә чыгыш ясап, укучыларыбыз призлы урыннарга лаек булдылар. Фәнни эшләре, тезислары җыентыкларда басылып чыкты. Балаларның дөньяны танып белү мөмкинлекләрен үстерүдә физика дәресләрендә практик эшләр зур урын алып тора. Бу практик дәрестә укучылар барометр ярдәмендә тау итәгендә һәм тау башында атмосфера басымын үлчәп, мәктәп янындагы тауның биеклеген исәпләп чыгардылар. Табигый математик циклы фәннәре укучыларны тормышка әзерләүдә, һөнәр сайлауга этәргеч бирде зур әһәмияткә ия. Мәктәбебездә төгәл һәм табигать фәннәрен генә яратып үзләштерәләр дип уйлый күрмәгез. Һәр әдәбият дәресен әхлаклылык дәресе дип әйтә алабыз. Татар халкы гомер-гомергә китапка табынган, аңа зур хөрмәт белән караган, кадерләп саклаган һәм буыннан буынга васыят итеп калдырган. Безнең укучыларыбыз туган тел дәресләрендә өйрәнгәннәр белән тукталып калмыйлар. Буш вакытларында әдәби әсәрләр укырга да вакыт табалар. Китапханәдәге яңа китапларны иң беренче укучылар кулга төшерә. Алар берсен-берсе уздырышып, ярышып укыйлар. Китапханәчеләр белән бергә уздырыла торган төрле чараларда, бәйгеләрдә укучыларыбыз теләп катнаша. 3 ел рәттән әдәби марафонда алдынгылыкны бирмибез. Әдәби әсәрләрне күп укыган укучылар туган тел һәм әдәбияттан район, республика олимпиадаларында да сынатмыйлар. Ел саен призлы урыннар яулыйлар. Китап ул кешенең уйларын чагылдыра торган сирәк мөгъҗизаларның берсе дип язган Ибраһим Гази. Чыннан да, китап укыган кеше тормыш тәҗрибәсе туплап кына калмый, рухи, әхлакый кыйммәтләргә ия була. Бүгенге техника заманында да китап уку бер вакытта да үз кыйммәтен югалтмаячак дип саный безнең укучыларыбыз. Һәр уңышның нигезендә тырышлык ята. Тырышлык кына түгел, максатчанлык та бик кирәк. Ә менә бу сыйфатларга кайчан нигез салынасың? Әлбәттә, башлангыч классларда. Димәк, сәяхәтебезне башлангычларның башлангычы булган. Башлангыч классларда дәвам итәбез. Бала аның өчен яңа да, сихерле дә булган мәктәп дигән аерым дөнья белән кайда?
Кайчан таныша башлый? Әлбәттә инде 1нче сыйныфка укырга килгәч. Нәкъ менә башлангыч сыйныф укытучылары Сабиның нәни йөрәгенә әкренләп мәктәп, белем дигән зур дөнья төшенчәсен алып килә. 1нче сыйныф балаларын укырга, язарга өйрәтү педагогтан һөнәри әзерлек һәм түземлек сорый. Һәр баланы үз балаңда якын итеп, йөрәк җылыңны биреп эшләү таләп ителә башлангыч сыйныф укытучыларыннан. Баланың серле белем дөньясына кереп китә алуы, күбрәк белергә омтылышын югалтмауы да 1нче укытучылардан тора. Кызыклы дәресләр генә укучыда белем алуга кызыксыну уята. Дәрестә кулланган күрсәтмә әсбаплар белемнәрне тиешле дәрәҗәдә үзләштерүдә зур роль уйный. Шулай ук компьютер технологияләрен файдалану дәресләрне нәтиҗәле итеп оештырырга ярдәм итә. Башлангыч сыйныф укучыларны әхлакый экологик белем бирү әйләнә-тирә дөнья дәресләренә нигезләп алып барыла. Балаларда кечкенәдән үк табигатьне ярату, аның матурлыгын тою, шуны саклау хиссе тәрбияләнә. Башлангыч класс укучылары хәрәкәтчәнлекләр белән дә аерылып торалар. Мондай вакытларда уеннар ярдәмгә килә. Уеннар элеклектән татар халкының иң матур, иң күркәм йолаларыннан саналган. Тәнәфес вакытларында халкыбыз уеннарын укучыларыбыз яратып уйный. Шулай итеп бәйрәмнәребезгә, йола гореф-гадәтләребезгә карата кызыксыну да тәрбияләнә. Альмир, безнең мәктәптә игътибар үзәгендә дәресләр генә дигән фикер тудырмадыкмы икән без? Әйдәгез, алай булгач, түгәрәкләргә рәхим итик. Илнең киләчәге бүген балаларга нинди белем бирелүенә, аларның тормышка ни дәрәҗәдә әзерлекле булуына бәйле. Балаларның сәләт мөмкинлекләрен камилләштерүдә өстәмә белем бирү берләшмәләре зур роль уйный. Бу елында мәктәбебездә 8 түгәрәк эшли. Мини-футбол, волейбол түгәрәкләре балаларда максатчанлык, чыдамлылык кебек сыйфатларны булдыра. Хәрәкәтләр координациясен яхшырта. Әлеге түгәрәкләр атнага 2 тапкыр уза. 2014 елдан бирле укучыларыбыз ГТО нормативлары тапшыра. Узган уку ел нәтиҗәләре буенча 5 укучы алтын, 19 укучы көмеш, 13 укучы бронза билгеләргә лаек булды. Укучыларны хезмәткә һәм хезмәт кешесенә ихтирам рухында тәрбияләү, профессия сайлауга хәзерләү бүгенге көндә иң мөһим бурыч булып санала. Технология фәненең төп максаты хезмәт эшчәнлеген оештыру, эш вакытын дөрес файдалану кагыйдәләре турында күнекмәләр бирү. Шушы максатларны күз алдында тотып, мәктәптә оста куллар түгәрәкләре эшли. Кулдан эшләнгән әйберләр гомер-гомергә затлылык билгесе саналган. Үзләре иҗат иткән эшчәнмәләргә башкаларның сукканы укучыларда куаныч һәм яңа иҗат хисе тудыра. Ә менә күңелле сәхнә, хореография түгәрәкләрендә укучыларның иҗади сәләтләре камилләшә. Бу түгәрәкләрдә өйрәнгән чыгышлар һәр бәйрәмнең бизәге. Ә хәзер сезнең игътибарга хореография түгәрәгенә йөрүче укучылар чыгышын тәкъдим итәбез. Мәктәп безнең икенче йортыбыз. Без монда аралашабыз, киңәшләшәбез, үсәбез. Чынлап та, мәктәп белем йорты гына түгел, анда безнең характер формулашы, әйләнә-тирәгә карата мөнәсәбәтләребез җайга салына.
Мәктәп ул тәрбия үзәге. Алдагы сюжетыбыз класс сәгатьләре турында. Һәр атнаның чәршәмбе көнендә барлык классларда класс сәгатьләре уза безнең мәктәптә. Аларны әхлаклык дәресләр дип атарга мөмкин. Эчкерсез сөйләшү, аралашу формасында яисә төрле оешмаларга, табигатькә экскурсияләр, кызыклы шәхесләр, ветераннар белән очрашулар буларак узган бу дәресләрдә укучылар әхлак тәрбиясендә, эстетик тәрбиядә бирелә. Табигать матурлыгын күрергә, аңа соклана белергә дә, хезмәт кешесенә хөрмәт белән карарга да, киләчәк һөнәреңә беренче адымнар ясарга да өйрәтә тәрбия сәгатьләре. Класс җитәкчесе оештырган уен ярышларда, әти-әниләр белән бергә узган чараларда балаларның күңелендә озак саклана. Класс сәгатьләренең төрле формада үтүен әйткән идек инде. Бүген 5 класс укучылары Галиәхметов Фәнил абый хуҗалыгында кунакта. Фәнил Галиәхметов авылыбызның күренекле эшмәкәре. Ул моннан 23 ел элек үзенең фермерлык эшчәнлеген башлап җибәрә. Җир ала, аны эшкәртер өчен техникасын туплый. Үстергән уңышын ипи итеп табыннарыбызга китереп җиткерә. Ул безнең укучыларны үзенең хуҗалыгында күрергә бик шат. Авыл хуҗалыгы серләрен яратып бүлешә. Менә быел 23-нче сезонны башлап чәчтек һәм урып җыеп алдык. Икмәкләр бик әйбәт булды. 35 центнер гектарыннан урожай алдык. Без басуны алган вакытта ул биредер 11 центнер гына. Шул менә 23 ел эчендә Аллага шөкер 35 шул 30 центнерга җиткереп икмәк алырга өйрәндек без хәзер. Технологиялар да яңа, сортлар да яңа сортлар белән дә эшлибез бик нык. Нәрсә дип әйтим хәзергесе яшьләргә инде. Без үзебез инде, мин үземнән генә чыгып әйтәм, элек-электән әти минем тракторда эшләде, әни булды пешекче булып эшләде Кибәче совхозында. Шул әти әни янында кайнап техниканы өйрәнеп үстек дип әйтәсе килә. Техникага күңел бирсәң, инде ул техниканы белеп үссәң, инде ул гомер буе кирәкле нәрсә дип әйтәсе килә. Шул менә укыганда да инде дөресен әйткәндә, менә бу бит инде безгә 9-10 классларда трактор дәресләре керде. Анда инде без авызны ачып тыңлап утырадык инде Мәхәммәт абый ничек сөйләгәнен. Бик күп белем бирде дип әйтәсе килә безгә Мәхәммәт абый, урыны җәннәттә булсын. Авылда да эшләгән кешегә эш җитәрлек. Шәһәрдә дә яшәргә дә хәзер җиңел түгел. Шуңа күрә авылда саф һава, кирәк икән җир бирәләр, кирәк икән лизинг грантларга техника алып була. Эшләп була дип әйтәсе килә. Үзем инде менә мин 16-17 ел КАМАЗ машинасында эшләгәннән соң, менә шушы фермер хуҗалыгына кереп кителде дә, башта инде мал асрап 5-10 гектар гына алырмын дигән идем. Тора-бара булды инде 250 гектарга. Ну хәзер без көчле, Аллага шөкер, 250 түгел, 500 гектар белән дә эшли алырбыз дип торам инде. Шул менә малай кайтты армиядән, хәзер малай икебездә малай исемендә инде безнең фермер хуҗалыгы күбрәк ул җитәкли, мин булышыгына дип әйтәсе килә. Үткәнен оныткан кешенең киләчәге юк диләр. Әйе, үткәннәр тарих дәресләрендә, халык хәтерендә һәм музейларда саклана. Чыннан да, музей хәтер сакчысы. Мәктәбебездә 1999 елдан бeri эшләүче Туган якны өйрәнү музее турында киләсе сюжетта. Безнең мәктәп музее 1999 елның 8 маенда ачылган. Музейда 19 гасыр татар авыл өе, һөнәрчелек, мәктәп тарихы һәм мәңгелек дан бүлекләр бар. Мәктәп музее ул мәктәпнең дәвамы. Чөнки укучылар музейда тарих, әдәбият, география һәм башка дәресләрдә ишеткәннәре турында фикер йөртүләрен дәвам итәләр. Без үз чиратыбызда музейебезне яңа материаллар белән тулыландырабыз, баетабыз. Авылдашыбыз Лютсия Шарафиева тарафыннан 2014 елда «Эшәр сум синдә кибәшем» китабы басылып чыга. Әлеге китапта автор туган авылының изге мирасын, бай тарихын барлый. 2020 елда Бөек Ватан сугышының 75 еллыгына багышлап Олы Кибәш авылының хәтер китабы дөнья күрә. Бу китапта Бөек Ватан сугышында зур батырлыклар күрсәткән каһарманнар турында бай мәгълүмат тупланган.
Авылдашыбыз Люция Шарафиева авылыбызның тарихын өйрәнүдә зур өлеш керткән өчен Олы Кибәче уртагы мин белем бирү мәктәбе коллективы исеменнән зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Әлмир, мәктәп безне тормышка өйрәтә дисәк, беркем дә каршы килмәс, шулай бит? Бик дөрес сүзләр, Эльвина. Гаиләдә салынган матур сыйфатлар биредә ныгытыла. Хезмәт сөяргә, матурлыкны күрә һәм саклый белергә өйрәтүче бакчабыз турында әйтми калып булмай. Мәктәп яны тәҗрибә участогы горурлыгыбыз. 80 сотый мәйдан биләгән мәктәп бакчасында җиләк-җимеш бүлеге, теплица, географик мәйданчык, яшелчә, чәчәкләр үстерү өчен аерым кишәрлекләр булып куелган. Тәҗрибәләр үткәрү өчен тиешле шартлар тудырылган. Биредә иртә яздан көзгә кадәр эш кайный. Шуңа күрә бакчабыз җәй буена матур чәчәкләргә күмелеп утыра. Әлеге гүзәллеккә беркем дә битараф кала алмый. Тырышып эшләүебез нәтиҗәсе буларак җиләк-җимеш, яшелчәләрдән ел саен мул уңыш алабыз. Тәҗрибә участогыбыз һәр чак алдынгылар рәтендә. Бу уку елында да район мәктәпләре арасында укыту, тәрбия процессын оештыруда иң файдалы бакча номинациясендә 1-нче, иң яхшы уңыш алган оешма номинациясендә 3-нче урынга лаек булдык. Укучыларга хезмәт тәрбиясе бирүдә, гүзәллекне күрә һәм тудыра белергә өйрәтүдә тәҗрибә участогының роле бик зур. Үзебезнең мәктәптә миңа бар да ошый. Якты кабинетлар, зур спорт залы, бай һәм уңайлы китапханә без. Ә менә ашхана турында аерым әйтми һич тә мөмкин түгел. Укучыларны сыйфатлы кайнар ризык белән тәэмин итү өчен безнең ашханәдә барлык шартлар тудырылган. Заманча яңа җиһазлар, зауык белән бизәлгән туклану залы һәм әлбәттә инде ачык йөзле пешекче апаларыбыз. Укучылар көнгә 2 тапкыр кайнар ризык белән туклана. Район мәктәпләре өчен төзелгән бердәм менюда балаларның көндәлек рационында булырга тиешле ризыклар чиратлашып тора. Мәктәп яны тәҗрибә участогында үстерелгән җиләк-җимеш, яшелчәләр дә өстәлдән өзелми. Бу уку елында башлангыч классларда белем алучы 41 бала һәм 5-11 классларда укучы күп балалы гаиләдән булган 21 бала бушлай туклана. Тәмле ашагач, күңелләр дә көр була, эшлисе һәм укыйсы гына килеп тора. Яңа уку елы башланып кына киткән, шул арада 1 ай вакыт узып та киткән. Ничек шулай булмасын? Төрле чаралар, бәйгеләр белән көннәрнең генә түгел, атналарның үткән сизми дә каласың. Балалар оешмасы эшчәнлеге белән дә таныштырып китик әле. Олы Кибәче уртагы мин белем бирү мәктәбендә эшләп килүче Ай балалар оешмасы үз эшенә 3 эстабар һәм 3 варис отрядын берләштереп, һәр көнне игелекле эш эшлә девизы белән эшли. Анда 31 эстабар һәм 30 варис исәпләнә. Ел дәвамында укучылар белән җыеннар үткәрелеп килә. Балалар һәйкәл обелиск, яшәгәч чишмәләр, кошлар безнең дусларыбыз, агач утырт, ветеранны кутла, үлемсез полк акцияләрендә бик теләп катнашалар. Мәктәбебездә яшь янгын сүндерүче, хукук бозуларны кисәтү, яшь хәрәкәт инспекторлары, яшь армиячеләр отрядлары эшләп килә. Бу отрядлар укучыларда куркынычсызлык кагыйдәләрен үзләштерергә, начар гадәтләрне кисәтергә ярдәм итә. Балалар хәрәкәте буенча район, республика күләмендә узган бәйгеләрдә дә актив катнашабыз. Матур нәтиҗәләребез дә бар. Тормыш тәҗрибәсе туплаган өлкәннәребезнең безгә әйтер сүзләре күп була. Ветеран укытучы София апага быел 95 яшь тулды. Ул һаман да мәктәп тормышы белән кызыксынып яши. Hörmətli Sofiya апа, сезнең мәктәп коллективы исеменнән укучылар көне белән котлыйбыз. Сезгә озын гомер, бәхет, шатлык телибез. Мен рәхмәт балам, бәхетле булыгыз, ябәт. Мен үзем хезмәт юлын 42 елдан башладым, сугыш вакытында. Сугыш вакыты булгачнан балалар сарыда күп ел вакытта 44 баланы кабул иттем, 2нче класска. 2нче классны укыта башлагачнан, анда укыта торган, 3нче классны укыта торган иптәш Ират укытадыр, аны армиягә җибәрделәр дә. Ondan sonra bir hatun kız okuttu. Onu da zibirler şahit edip menge 60'tan artık bağlı kaldı. Avitka sonunda avitka katla işlerge doğru geldi. Soğuş yıllarında işlevler ağır bulsa da bağlar bek akıllı, bek tertipli. Onlar bilen bek tuğana seçledik. Hemen de evet serdege tuğana oğlum okutkan yerim 5 yıl okutkan oğluma koytam. İpteşim bilen koytam dedim babay bilen. Okuşlarım onunla okuşum isen kalgan okuşlarım zeyilip onlar bilen seyirşemiz bergelep seylerişemiz onlar bilen konak iteler rahmetlisin. 44 yıl stajım buldu, 44 yıl işledim.
парторг булып ташлады, мен партия оешма секретары булып та, агент коллектив жетекчиси булып ташлады. Авыл советі депутаты болдым, бірнеше мәртебе сөйлендім енді. Ол вақытларда да даими комиссияның председателі даими комиссияда тұрып, мектептер тексеру бойынша ондай ішлер, больницалар тексеру ішлері бере тұрған оларда қатнашады. Мына шу айтырып, көп еллар қызмет қойырға туры келді. Кішілер білен аралашып, Боғылда да қазір 65 жыл яшайым енді. Боғылда да 65 жыл яшайым. Аллаға шүкір, оқушыларым, әр туған күнімді оқушыларым келіп, хөрмәт белән искә алалар. Аллаға шүкір, рәхмәт өчен барсына да. Октябрь башында иң матур бәйрәм укытучылар көне билгеләп үтелә. Хөрмәтле укытучылар, сез барлык күркәм сыйфатларны туплагансыз. Гомергезнең һәр мизгелен игелек кылуга багышлагансыз. Бәйрәм уңайыннан сезгә ныклы сәламәтлек, куаныч, шатлыклар, абруйлы хезмәтегездә зур җиңүләр телибез. Сезнең өчен педагог оештыручы Әнисә Аюповна һәм Шәрипова сәйләм башкаруында укытучыма җырын бүләк итәбез. Көзгеннең көзгеләрдә якты кыңгыраудай шыңлы мәлләре. Бүген бәйрәм, укытучы көне. Бүген бәйрәм, белем бәйрәме. Бүген бәйрәм, укытучы көне. Бүген бәйрәм, белем бәйрәме. Бүген бәйрәм, укытучы көне. Кеше җаны мохтаҗлыга. Без зурлыйбыз сине укытучым, балаларны шушы җырымда. Бүген бәйрәм, укытучы көне. Бүген бәйрәм, белем бәйрәме. Бүген бәйрәм, укытучы көне. Бүген бәйрәм, белем бәйрәме. Бүген бәйрәм, бүген синең бәйрәм. Бәйрәм белән котлап үзеңне. Укытучым, сиңа бүләк итәм, сиңа атап язган киемне. Бүген бәйрәм, укытучы көне. Бүген бәйрәм, белем бәйрәме. Бүген бәйрәм, укытучы көне. Мәктәп ул гати бер бина гына түгел, ул балалар, укытучылар, әти-әниләрне берләштергән зур бер дөнья. Дәрескә чакырган кыңгырау авазы, Ашханәдәге тәмле ризыклар, иң якын дуслар, классташ, партадашлар, онытылмаслык тәрбия сәгатьләре. кызыклы дәресләр, Тагын бик күп төшенчәләрне берләштерә ул мәктәп. мәктәп тормышы гөрләп торсын. Бала чакның бу еллары истә калырлык һәм файдалы үссен. Уңышлар сиңа, яраткан мәктәбебез. Сау булыгыз!